алейкум, минем яраткан хөрмәтле туган теле телеканалының сер итеп кенә тапшыруының тугры тамашачылары. Эфирда мин Роза Хәйруллина һәм минем сезгә киләсе бик кызу, бик мавыктыргыч репортаж. Бүген без сезнең белән бергәләп Башкортстанның ат казанган артисты, үзе шибәр, үзе озын буйлы, үзе кабатланмас матур моңлы тавышлы, сәләтле безнең популяр Радив Зариповның концертында без бүген сезнең белән бергәләп дусларым, шуңа күрә әйдәгез, минем янәшәмә якынрак барса да һәр вакыттагыча шәт булачак. Күзәтеп китергә кирәк, ассызыклап әйтеп китергә кирәк сезгә, дуслар, монда режиссер да үз эшен бик шундый зур җаваплылык белән башкара, һәрбер хәрәкәтен, һәрбер нотасын тикшереп тора, Радивның сәхнәдәге күренешләрен, һәрбер музыканың үзен тотышын. Әфәрин, булдырасыз. Так, музыканты на сцену. Девочки, готовы? Так, после антракта вторая песня «Бахет Кушумалек». Контактировали. Да будет интереснее на вас смотреть. И на девочек смотрите тоже, заигрывайте с ними. Сер итеп кенә тапшыру үзенең эшен ләззәтләнеп дәвам итә һәм сезнең каршыгызда бүген Радив Зариповның концертының режиссеры Альмира Әмир кызы. Хәерле кичләр сезгә. Һәммәгез. Репетиция вакытында ук бик күзәттек сезне, кызыксынып күзәттек, шул хәтлек җаваплы карыйсыз эшегезгә. Һәрбер биюченең күнегүен, һәрбер Радивның адымын тикшереп кенә торасыз. Гомумән Радив белән беренче тапкыр эшләвегезме? Беренче тапкыр эшләйм. Радив белән ихлас күңелдән ул сакыргас кушылдым инде уга. Уның менән эшләү рәхәт. Нәрсәсе белән бүгенге концерт тамашасы башка тамашалардан аерылып торачак? Бunda үзенең Радивтың махсус үзенең язган йырдары буласак. Шуны аерылып торасак, ул как автор башкаручы һәммәк синде үзен күзалай һәм бүгенге көн үзенең тус иҗат емешен ошо концертта күрһәтәсәк. Шын музыка кораллары монда, дуслар, тантана итә безнең Радив Зариповның концертының сәхнәсендә. Әлегә репетиция, ә сез барабанда уйнаучы музыкантка карагыз әле, игътибар итегез әле. Ох, шәп яндыра гына, кыздыра гына. Булса да, һәр вакыттагы шәйендә тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллинаның бейисе килә, дуслар. Әйе, чынлап та безнең инде сарайларыбызда концерт башланыр алдыннан артистлар бит инде кабатлы рәйме җырларын, репетиция. Монда инде шундый вибрациялар, шундый күтәренке кәеф. Һәм мин аны сезгә бүләк итәргә керештем. Әйдәгез, бергәләп минем белән позитив дулкыннарда матур җыр-моң иленә һәм сер итеп кенәнең иң кызыклы, янәдән бер кызыклы репортажына сәяхәткә бергәләп. Часто не надо, поменьше, не увлекайся, Репетиция тамамланды шикелле. Яңа гына, дусларым, бик каты булды монда. Репетиция бик кызу барды. Әйтәм бит, һәрбер минутын, һәрбер мезгилен, һәрбер адымын монда режиссер тикшереп кенә тора, үзенең фикерләрен белдереп кенә тора. Спасибо, команда. Концерт бик мощный булырга ошаган. Хәерле кичләр, менә нәкъ үзе инде хәзер Радив Зарипов сезнең каршыгызда. Хәерле кичләр, Уфа бик дулкынланабыз. Уфадагы узган концертлар ул һәр вакытта имтихан күк миңа, чөнки дулкынландыра да, борчылдыра да. Но шуңа карамастан без бик көтеп алабыз. Уфа тамашачысы безнең, Аллага шөкер, иң шәп тамашачыларның берсе. Мин аны һәр вакытта да әйтәм концертларыбызда. Күрешкәнгә тиклем, Алла берсә, шәп, яхшы кайф белән, яхшы
энергия белән башларга дип ниятләдек. Бисмиллахны әйттек, Аллага тапшырдык. Изге сәгатьтә хәерле ниятта дип өстәп кенә куясы килә, чынлап та имтихан тоткан кебек дип әйттең үзең дә, Рәдиф. Карап торам, монда сезнең чынлап та бит имтихан кебек. Һәрберегезне тикшерәләр, режиссер белән эшлисең шикелле, әйме? Әйдә әле син безнең тамашачыларга нәкъ менә бүгенгесе программаның турында сөйләп китсәң иде. Идеясе, исеме, максаты, нинди җырлар, ничә җыр барсын да үзең әйдә. Җырларга килгәндә инде концертның программасын менә тормыштан алынган әйбер белән эшләргә дим. Мин үзем автор, башкаручы буларак, кемдер мине белә җырчы буларак, кемдер белә композитор буларак. Мин инде үземнең җырларымда яшәгән кеше буларак, мин композитор буларак, автор буларак үземнең менә нинди уйлап йөргән фикерләремне, ничек ул җырлар дөньяга туа дигәндәй, менә шуны барсын да менә ничек үземнең иҗатымны халыкка җиткереп, шуны яктыртып, ачыклабрак үтергә дигән теләктәбез. Шундый ниятебез бар. Инде концертта инде барлык җырларны тамашачылар ишетерләр. Һәм инде бераздан сөйләп үтәм аның тарихын, бала чактан ничек килгән. Ул бит инде әлбәттә бәләкәй чактан Аллаһ Тәгалә биргән, Ходай Тәгалә биргән ул инде сәләт бар икән, аны беренчедә яшереп булмый, ул бала чактан уже сизелә башлый, беленә башлый. Менә шуларны да сөйләп үтәм мин бераз концертыбызда. Кейтерингтар заказ иткән, мин бүген бында кухняның хуҗаһы. Сәхнәле, һез мине бүген күрмәйсез. Менә шулай менә. Ә мин әле уйлаганым, Зинфира төне буена шушы тәмле ризыкларны әзерләгән, үзе шәхсән әзерләнем, үз баламды куштым. Аталарының концертына без тулы әзерлек менән бүген килдек. Безнең сер итеп кенә тамашачыларына җиткерәле. Чынлап та, Рәдиф, син үзеңне беренче тапкыр мин җырлый алам икән, мин булдыра алам икән, мин бит җырчы булырлык икән дип качан тойдың, ничә яшеңдә булды ул? Тагда менә, балачактан килә инде ул. Балалар бакчасыннан алып, һәрбер мәҗлесләрдә дә җырлаталар инде, урындыкка бастырып башта инде азактан инде. Конфетләр бүләк итеп. Конфетләр бүләк итеп шәйләр эчереп, азактан инде мәктәп елларында, мәктәптә инде анда осенний бал булсын, анда ниндирек бәйрәмдә, һәрбер бәйрәмнәрдә чыгарып җырлата торганнары. Менә шуннан башлана. Менә инде тормышта ничек дип уйлайсың, үзеңнең менә һәркемнең бу дөньяга без бит инде һәркемнең үзенең һөнәре бар, миссия бар, миссиясе бар. Шуңа күрә шуны аңлап, менә хәзер инде аңлы рәвештә мин шул юлдан атлыйм. Мин инде җырларымда яхшылык, яктылык, мәхәббәт җиткерергә тырышам. Мәхәббәт ул була төрле яктан, туган якка, әтиәннәребезгә, туган нигезгә, өйләребезгә, балачакның хатирәләре, менә төрле. Без инде шул тормыштан булган нәрсәне кичергән, үзебез нәрсә кичерәбез, шуны җырлыйбыз, шуны башкарабыз. Шуңа күрә монда әллә нинди яшерен батырын беренди сире юк. Ә сирне менә шушы талантың яклап ачып китәсе килә, кемнән бирелгән? Әтиеңнән, әниеңнән, кайсысы шулай матур итеп җырлый? Бәлки алар да җырлар иҗат итәләрдер. Минем әнием дә җырларга ярата. Минем картай, Рәҗәп карт әти ягыннан ул бик көчле тавышлы шундый баритон булган. Аны инде сөйләләр, инде һәр вакыт авылдашлары да, ниләрдә һәрбер битендә табын артында җырлашып утырган. Элек битендә үзебез шулай ук һәр вакыттагыча табын артында җырлашып утырып күңел ачканнар бит инде. Менә шул вакытта да ул миңа да әйткән кешеләр дә бар. Картатаеңнең, улы дәвәтеңнең нык тавышы көрие, ул менә чыннан да укымаса да бер җирдә дә, шундый халык җырларын шәп җырлый торган дип һаман да искә алалар. Мин уйлавымча инде аның баритон тавышы, миндә дә баритон бит инде. Менә шул тавыш аның ягын аңардан килгән дип уйлыйм мин.
чынлап та табигатьтән бирелгән сәләт, талант синдә, Радиф. Син аны бит әле профессиональ яктан да үстерәм дип, шушы юнәлештә уку йортларында бетергәнсең. Һәм белүемчә, син бит әле театраль бүлекләрдә дә укып йөргәнсең, шулай бит? Безне иң беренче авыл баласы, без бит инде менә шундый эстрада тыңлап үскән, ретро җырлар тыңлап үскән балалар. Монда инде беренче тапкыр Уфага килгәч, Уфа сәнгать училищесына барсы да менә күп җырчылар инде безнең ул Уфа сәнгать училищесын барсы да беләләр дип әйтик инде. Һәр күп җырчыларга ул нигез салган җыр карьерасында дип әйтик инде. Шуңа күрә анда килгәч тә безне бит инде классика җырларга өйрәтәләр. Мин ул классиканы теге тыңлаган бар, әмма ләкин үзем шуны җырлармын дип мин аны беренчектә башка да сыймыйдыр ул. Монда инде менә уже бөтен нотаны өйрәтәләр, ныклап музыкальный грамота өйрәтәләр бит инде. Шуларны укырга өйрәткәч, безгә ничектер башта кызык та сыман инде. Но чыннан да анда менә фундамент бирәләр менә шул Уфа сәнгать училищесында. Шуңа күрә мин бик зур рәхмәтлемен укытучыларыма, барсына да бик зур рәхмәтлемен. Безгә шулай итеп ышанып, безне шундый итеп зур сәхнәләргә чыгарганы өчен, көч түккәннәр өчен бик зур рәхмәтлемен укытучыларыма, Флюра Галимова Нугманова, Абдулманов Эмиль Ахатовичка. Барчасына да бик зур рәхмәтлемен Фәрзана Фаткуловнага. Чөнки алар булмаса, бәлки без бүгенге көндә андый дәрәҗәгә җитмәс идек тә. Театраль бүлеккә син үз теләгең белән бардың бит инде. Син үзеңне шулай ук театр дөньясында да санап карарга теләгең бар име? Театрда да мин эшләдем, но мин аңладым, театр минеке түгел. Мин үзем автор башкаручы буларак, мин театрда эшләгәнчегә хәтлем, Гәрсәр Сандугач дигән конкурсларда катнаштым бит. Караван сарай төркемендә иң беренче эшләдем, солист булып. Вилдан Халидаровичка бик зур рәхмәтлемен, ул мине беренче тапкыр шул ничә кешедән прослушивание ясап, мине сайлап алып, үзенең төркеменә чакырды, Караван сарай төркемендә. Һәм әйтергә кирәк, минем генә фикер түгел, күп кенә тамашачыларның фикере, нәкъ Гәрсәр Сандугач проекты һәм аның оештыручысы Зинфира Байбулдина аркасында Радиф вакытында күтәрелеп китте бит диләр. Син килешәсеңме моның белән? Әлбәттә килешәм. Бүгенге көнгә хәтлем дә менә бу концертта да мин теге Зинфира монда инде мин башкача Радиф минем вакытым юк, үзең эшлә, үзең белеш, үзең яса диде бит инде. Но шул вакытта да без әйтәм менә концертка әзерләнгәндә уже ничә ай ярым элегрәк кичкене кайтабыз да шундый чәй эчәргә утырганда худсовет совещание үтә, шунда да ул миңа дельный советлар биреп өлгерә. Шуңа күрә, профессиональ кешеләрнең аның уже канына сиңгән, миңа бик зур рәхмәтлемен. Чыннан да шулай беренче адымнарда ул миңа ярдәм итте бик нык. Миңа рәхмәтлемен һәм бүгенге көндә дә без аның белән бергә. Сәхнә артына сәяхәтне башларга мин инде әзер, шундый түземсезлек белән керешәм моңа. Шуңа күрә сезне дә чакырып калам дусларым, бергәләп киттек. Ого! Кемнәр монда басып тора? Саумысыз, хәерле кичләр, кызлар. Хәерле кичләр. Үзегез белән безнең тамашачылар белән таныштырып китегез әле. Мин Камила Марварова, мин икенче тапкыр бүген зур сәхнәдә катнашам, җырлыйм, алай булса, менә. Сез үзегез Башкортстанныкы тумышыгыз белән. Я үзем Башкортстаннан, Уфадан, һәм инде хәзер мин яшим Казанда, укыйм шунда, менә. Әйтеп китегез әле, безнең тамашачылар һәм миңа да аңлатып китегез әле, Радиф Зарипов белән гомумән кайда, кайчан, ничек таныштыгыз? Быел таныштык Сабантуйда, Чакмагышта. Шулай инде шуннан, шул вакытлардан аралашабыз, сөйләшәбез, җырлыйбыз, менә. Ул минем якын кешем инде, дустым кебек. Мин аңа бик рәхмәтлемен шундый мөмкинчелек өчен. Сезгә шундый да мөмкинчелек бирә, чынлап та зур сәхнәләргә, үзенең шәхсән концертында чыгыш ясарга, якташы итеп, димәк, хөрмәт итеп чакырган. Афәрин, Радиф, яшь талантларны күтәргәнең өчен сиңа тагы да бер тапкыр рәхмәт. Душой с тобой. Ладно, давайте отправим. Ни пуха, ни пера. Чтобы это было начало большого дела.
әле алтыннан эшләнгәнме дип торам. Менганшини баяны. Һәм инде аның хуҗасы, баянчы егетебез безнең шулай бик талантлы Вадим Багаудинов. Хәерле кичләр сиңа. Хәерле кич, хөрмәтле Роза, һәм инде туган телне тугры караучылары. Рәхмәт, Вадим. Радиф Зариповның концертында бүген син баянда уйнап торачаксың 3 сагать дәврендә. Нәкъ шулай, дөрес әйтәсең. Ни өчен нәкъ сине сойлады икән ул үзенең концертына? Әллә белмим. Ышанып сиңа бит шундый эшне тапшырган, димәк син ышанычлы кеше һәм талантлы баянист. Менә килдем бит бүген. Чөнки мин ышанычлы кеше. Сине генә мактамый әле. Бүген бит Радиф Зариповның концерты. Әйдә, Радиф турында кашаннан бирле беләсең син аны? Иҗаты синең күзектән нинди аның? Гомумән әйдә, аны мактыйк та, бөтен ниндидер бул килешеп бетмәгән җирләрендә барсында сөйлик бергәләп. Гомумән Радиф абыйга кагылганда, ул миңа абый буларак инде, олорак миннән. Мин әле бәләкәй чакта Салават абый Фатхетдиновның 19-нчы сезоны әни кассетасын алып кайтты. Кассета түгел инде, диск, компакт дискасын алып кайтты. Салават кунакта дигән ул сезон иде. 2007 ел хәтерем алдашмаса, 2007 елны менә нәкъ шул концертта Радиф чыгышын ясады. И җырлады ул җыр: "Ак иделенең күперләре, киң микән үтүләре, яшьли сөйгән ярым белән." Һәм инде Радиф шуның белән чыгыш ясады. Шуннан соң инде мин танышып киттем ул кеше белән. Мин әле бәләкәй идем. Аның иҗатын карап инде якыннанрак танышырга туры килде, чөнки мәҗлесләрдә, концертларда эшли башладым. Һәм инде бүгенге көндә Радиф абыйның иҗаты бик тә матур җырлар иҗат итә. Аңа инде иҗади уңышлар, шулай иҗат чәчмәсе саекмасын диясе килә. Һәм инде исәнлектә, саулыкта Земфира апа белән озын-озак еллар иңнәрен иңгә терәшеп, матур-матур яшәргә ясын. Һәм инде концертлары булып торсын, заллар шыгрым тулы булсын. Һәм инде бүген Алла бирсә матур итеп концертны үткәреп җибәрәбез. Син 73 сәгать дәврендә концертны. Менә шундый матур җылы алкышлар белән каршы алдылар безнең Башкортстанның атказанган артисты, талантлы популяр автор башкаручы Радиф Зариповның концерты. Ох, дуслар! Диесе килә башыннан ул концертның. Рәхәт, шәп. Хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда һәрвакыт мөлаем, күркәм, чибәр Башкортстанның атказанган артисты Радиф Зариповның сөекле тормыш иптәше, 3 бала анисе. Менә шундый гүзәлләрдән гүзәл Земфира Байбулдина. Хәерле кичләр тагын бер тапкыр сезгә. Хәерле кичләр. Бүген менә шул сәхнә артында Радифның яшь җилкәсеннән сыпырып кына, я шунда кочаклап кына назлы үзенең хисләрен генә бүләк итеп тора. Ник шулай Земфира? Һәрвакытта да оештыру эшләрен алып бара торган Земфира бүген шундый назлы хатын-кыз ролен гына башкара. 17 ел эсендә мин Радифтың катыны булырга өйрәндем шикелле. Радифтың катыны булырга, Радифтың ниндидер продюсеры, режиссеры, алып баручысы, гомумән алганда ошо концертларның оештырусы булудан мин бул юлы баш тарттым. Бул сынап та шундай карар кабул ителде. Ошо ел ярым эсендә генә. Чөнки Радифтә хәзер инде һидәм үзенең көче бар, ул электә булгандыр инде ул. Ул электә булган, ләкин бына минең үземнең холкым шулай. Һәр вакыт бына улар миңа килеп эләктеләр, уку йорты беткәч кенә. Сәнгатьте беттеләр һәм 2005 елда 10 егет минең Гәлсәрхан Дугаска килделәр. Менә ошо 10ның берәүһе араһынан хайлап алып өйләнешеп 17 ел гомер үткәне һиделмәй дә калды. Менә шуга күрә мин уга һаманда ошо көнгәсә бына бер ел ярым дип әйттем бит инде. Шул көнгәсә мин уга һаманда нисектер үземнең конкурсантыма караган сактар булгандыр дип әйтергә идем. Ниһаят, менә мин ошонан үземдән кутылдым. Хәзер бүген һин күргәнсең, менә мин тыныс кына йөреп сәхнә артында ултыруыма һин генә түгел бөтенләй истәргә итә. Нисек инде һин, кайда һинең кыскыруың җитмәй безгә? Кайда дип миңа бөтенләй әле килеп теге үзебезнең егетләр, кызлар мине беләләр бит инде, халыкты беләләр. Әллә картаям, слушай, әллә акылландым.
Радиф Зариповның кешеләрдә хөрмәт иткән сыйфатлары, 3 сыйфат. Тырышлык, дөрестлек һәм кешегә карата мәхәббәт. Яннарыңа барам әле дип җырлый. Шәхсән үземнең бик нык яраткан җырым Радиф Зариповның репертуарыннан дуслар. Берсеннән-берсе әйтергә кирәк, Радифның үзенең иҗат иткән җырлары белән бизәлеп бара бүгенге концерт. Әлегә беренче башланган минутлары, сәгатьләре генә әсалда шундый рәхәт, сихри, җылылык, күңеллелек тантана иде дуслар. Сезнең гаилә, сезнең бит яшь арагыз, Земфира 8-9 яшь арасы. Менә шушы яшь аермасы сизелдеме тормыш иткәндә? Моның уңай яклары һәм тискәре яклары. Яшь аермаһы ул әллә мин үзем шундый кешемен, мин һәр вакыт нимәлер өйрәтергә яратам. Мин һәр вакыт үземә күпселек җаваплылыкта алырга яратам. Менә шуга күрә лә мин бында яшь аермаһын күрмәгәнмендер дип уйлыйм. 17 ел исендә төрлеһен кисергә туры килде, әлбәттә. Ләкин тормыш сынапта күп һынаны. Мине лә Радифте лә дигәндәй, Радифкәлә ул нимә уйлагандыр белмәйм. Катынга өйләндем дә бетте, дөнья бетте дип уйланым икән, нимә уйлагандыр ул вакытта. Менә өйдә сезнең гаиләдә сезнең менә безнең бит инде сер итеп кенә тапшы, бер серләрдә калырга тиеш түгел. Соңгы елларда ниндидер имеш-мимешләрдә йөрде Земфира. Сез моңа нәрсә дип җавап? Әйе. Әзрәк кенә аерымда тора башлаганнар дигән сүзләр ишетергә туры килде. Менә үзең син безнең тамашачыларга нәрсә дип җиткерер идең? Инде берсе ишеттем. Мин шатмын, син беренче ишеткәнең, әйбе. Менә артист халкын гомер бакый һөйләргә тиеш. Әгәр дә һин ысын мәгънәһендә күренеп торган артист булһаң. Менә һине күрәләр икән, һине һөйләйдәр икән, ул һәйбәт. Мин уга шатмын, чөнки димәк Радифтың ниндидер үсеше китте, халык кызыксына, халык уның шулай күргәһе киләләр. Шуңа күрә шулай гына күрһендәр. Менә нисә азна ул әле өйдә булманы. Тавыш яздыру, репетициялар, кайдалар концертка барып килә, кайдалар юбилейларга йырлап килә. Ул һәр вакыт шундый хәрәкәттә. Мин уның өчен шатланым гына, ул әлбәттә 2 азна ул өйгә кайтты китте, без бер-беребезне күрмәйбез. Менә әгәр дә ул кайдалар йөреп өенә кайтып керә икән, мин шатмын, исән-һау гына кайтып керәм. Менә без бүген минең Нурсултан улым шундый, ул һидегер, шундый әйтәйек, нык атаһына бәйләнгән. Шундыйдыр, улар арасында нык ниндидер дигән бәйләнеш, чөнки минең Сафия туганга Нурсултанга яшьтә 2 ай гына ине. Менә ул Радифтың кусагына үсте дип әйтәйек. Шуңа күрә ул атаһының белән шундый бәйләнештә, менә ул да йокламай, мин дә йокламайбыз, потому что чөнки бүген концерт булганын беләбез бит инде. Нисек кайтып итә, исән-һау кайтып итәме, өлгөрәме, зал йыелган, бары өчендә түләнелгән. Шуңа күрә әлбәттә был вакытта тыныс кына һин йоклап ята алмайсың. Миннән күпселек үзләре һораганы бар. Һин бына картайып киттең ти, Радифкә бит вдохновение кирәк, теге музалар кирәк, илһам кирәк. Һин илһам бирмәй башлаган. Һин риза булырмын Радиф икенче катынмы яшәй башлага. Мин Радифтың үзенә әйткән булам, мин үзем табып бирермен, һиңа илһам бирде катынды ди торгайным. Удачи самое главное в творчестве, успехов и здоровья. Батыр концерт, күңелле. Нәрсәсе белән аерылып тора Радиф Зариповның концерты башка артистларның концертларыннан? Күңелле, матур, каравы бик батыр анарга. Без тыңлайбыз, аны яратабыз. Яратып концертына килдек. Рәхмәт. Я впервые, если честно, на этом концерте, очень понравилось. Вот позвали друзья, в общем, порекомендовали как молодого, прекрасного артиста с прекрасным музыкальным будущим, так скажем.
уңышлары шулай күтәрелеп барсын. Матур шундый концертлар өчен зур рәхмәт. Гаиләләрендә бәхетләр, шатлыклар белән алга табан шулай атласын, безне шатландырып торсын. Зур рәхмәт. Көптәннән көтеп алынган концерт. Ни өчен дигәндә бу бик дәртле, үз аллы егетләр. Радиф, синең өчен иҗатта иң авыры нәрсә? Иҗатта иң авыры аның авыр моментлары да, жеңіл моментлары да көп. Шуңа күрә, менә шулар белән ул тигезләнә дә инде. Шуңа күрә мин аны тигезләнгәч авыр дип әйтә алмыйм. Баланс табылырга тиеш. Менә шул балансны тотырга кирәк. Үзе дә көтмәгән иде быга шушының хәтек чәчәк гөлләмәләре. Бу синең туганнарың булдымы, дусларың булдымы, әллә инде тамашачыларың булдымы? Туганнарым булды, алар инде көттеләр минем чыгышны. Менә шул хәтле чәчәкләр алып килделәр. Радиф белән дә сөйләшеп торганыгызны күзәттем. Нинди бәя бирде бүгенге чыгышыңа? Молодец диде. Мин аңа рәхмәт әйттем шундый мөмкинчелек өчен. Вот шулай. Радиф, сер түгел, кешеләргә, тамашачыларга әйме, Зинфира белән сезнең арада 8 яшь ара. Менә бүгенге көндә очрашып, бер-берсен яратып, гаилә корырга әзер булган безнең яшьләребезгә, я булмаса гомумән кешеләргә әйме. Әмма дә ләкин аларның күңелләрендә ниндидер икеләнү барды, яшь арасы бар бит. Әле бит әле хатын кыз зуррак, 8-9 яшькә миннән дип, бәлки борчылучы егетләр дә бардыр. Син аларга бер инде киңәш бирә аласыңмы менә 17 ел тәҗрибәңнән чыгып? Эштәге күңелне тыңларга кирәк. Тыңлый белергә кирәк. Һәм гомумән тормышта да шулай. Ир белән хатын арасында да бер-береңне тыңлап, аңлау белү кирәк. Радиф, син әле концертның барышында да бик кызыклы итеп үзеңнең балачак ниндидер хәлләрен сөйләп киттең әйме. Үзеңнең менә күңелеңдә мәңгелеккә уелып калган балачак хатирәсе бармы, кызыклы? Син менә шул хаты уятка калдың. Шул хатык сиңа соңнан гарлык хисләре килде. Булдымы шундый бер хәл? Уятка калган мәлләр, белмим, андый мизгелләр һәркем балачагында буладыр инде, минем хәтердә дә түгел. Инде менә күңелле мизгелләр алар истә калачыннан да. Бәләкәй чакта инде мин хәтерлим, ничек менә беренче теге Уфага килгән, шәһәргә килгән авыл баласы бит инде, шәһәр күргән юк, беренче тапкыр Уфага барас. Шуны ничек әзерләнгәннәрне хәтердә һаман да теге бер сутка алдан җыена башлыйсың, төнен йокламыйсың, юлга дигәч юлга чыкканда менә шундый мизгелләр бар ул синнан да. Һәм инде беренче тапкыр Уфаны күргәнгә шундый хис тойгыларым һәмендә хәтердә, һәмендә истә. Һәм инде менә бәләкәй чактан мин ничектер менә шул якка карап хыяллана торган идем. Менә Аллага шөкер, менә мин шу якта Уфа ягына карап хыяллана торгач, хыяллар тормышка аша. Әлбәттә, тырышсаң, көн-төн эшләсәң. Башта хыялдан башлана, азактан инде тырышып көч салсаң, шунда дөрес юлын сайласаң, изге ният булса, барда барып чыга. Шынында, һәм тағы да біздің затларыбыз, қадірлі кішілеріміз, ол әнелеріміз. Әйкеншісі кім деп ойлайсыз, достар? Екіншісі кім? Ишетілмей, нәрсе дейсіз? Давайте потом, ба? Теща? Мен құлаққа ештерді бұл?
Так, мына bu ikinci birlemeler benim turmuş yurttaşıma. Üç babamның annesine Zemfira. Koydan bir. Mına beto. Rahmat size ya. Балаларыгызга да тукталып китмей мөмкин түгел. Земфира, чынлап та яшь арагыз 8 яшь, Радиф Зарипов белән әйме? 3 бала. Бер артлы бит әле 3 бала. Әле бит әле 3нчесе аның гади генә балада түгел. Күп сабырлык, күп мәхәббәт, күп көч таләп итә торган бала. Менә шушы баланың гаиләдә барырга килүе сезнең мөнәсәбәтләргә ниндер йогынты ясадымы Радиф белән? Бuna Safiyaның тууы менен гелен һорайдар, өсөһүлө Радифтәнме дип һорайдар. Мәйтәм, Радифтән ине. Шуңа күрә өсөһүлө Радифтән. Эртип килгән балам булманы. Өсөнсөһү Сафия, ул Даун синдром Дауна дип бит инде, кояш кызы. Ул бездә хананы. Ул тагыланыграк яуплырак өстөгәндер дип уйлыйм. Күп ирдәр гаиләнән китәләр, ошондойрак осракта. Радиф ул мәсҗидкә һыйынды. Ошо сырда. Ошо сырда мәсҗидкә һыйынды. Бунда бит инде һәркем менә ир менән катын ниндидер гаиб эзләй башлайлар. Я бер-берендә гаиб эзләйләр. Һинең аркала. Бездә менә ошондый нәмә булманы. Без икебездә бер-беребез үзебездә ошоны ни өчен дигән һорау туды. Ул ни өчен дип ул мәсҗидкә китте, мин ни өчен дип бәлки 1 ел ошо кисереп илаганымдыр. Ул 1 ел теге әйтәләр бит инде катарсис күңелдә үткәндер. Ул бана һин бүген ошондой инең, шул һине шундук төшерә. Ходай Тәгалә. Бәлки мин ул вакытта теге нисектер икенсерәк теге карашта булганмындыр бул дөньяга. Ходай Тәгалә мине шул тиз генә төшерде, приземлил дигәндәй да. Уже дөньяга каршы уже икенче төрле карай башлайһың. Икенче күзлектән карай башлайһың, икенче яшәй башлайһың. Сафияны яда башлагыз миңа, миңа күп гаиләләр язды, ирдәре киткән, бана Радиф яшәп ята, күп осракта Радиф уларның ирдәре менән һөйләшә торгайны. Менә шундый Радиф һөйләшмәс микән дигән осрактар булды. Радиф улар менән һөйләшеп, кайберәүләр гаиләһенә кайткан осрактар булды. Искиткеч димәк. Ул мәл безнең өчен гаиләне ныгыткандыр дип уйлыйм. Чөнки әйтәм бит, бана ул вакытта бәлки мин бер төрле уйлаган булһам, уга тиклем Сафия тугас минең уйлар хатта үзгәрде. Кешегә караш, тормышка караш үзгәрде. Радиф тә шуны кисергәндер. Радиф күп гаип үзендә эзләй торгайны. Мин бәлки үземдә эзләгәнемдер, ләкин бана безнең бер-беребезне рәнҗетү дигән әйбер булманы. Сезнең гашыгызда, дуслар, шушындай талантлы шәхескә гомер бүләк иткән ханым Радиф Зариповның әнисе Сәрия ханым басып тора. Хәерле кичләр сезгә. Хәерле кич. Нинди хисләр кичердегез инде бүген улыгызның концертында? Нинди хисләр була инде? Сөйнеш, что у меня такой сын. Нигә әзер каушап калдым, шуның өчен гафу итәрсез. Русчарак сөйләйм. Әйдәгез әле без Радифның бала чагына әйләнеп кайтыйк әле. Менә бала чагында ниндирәк холыклы иде ул? Холкының кайсы сыйфатлары белән аеруча аерылып тора иде ул сезнең өчен? Ул бик нигән, ничек дип әйтәм? Шин күңелдә менә бөтен табигатькә нигә нитеп сокланып йөрде ул. Шуннан соң гел көйләр көйләп, бер җиргә барса, әни менә мин шу кадәр менә җырлыйсым килә дип нитә торган иде.
өзі. Мәйтем, ярар олым, жырласын келгеш, мәйтем, жырлар өзіңді язарсың әлі. Шуннан мен айтайын да, әне сен өзің шығырлар язайын. Міне менің қадір музыка дей. Аллаға шүкір, малайға Құдай тағала тазалық берсін, ұзын ғұмыр, ғаилә бәхеті. Мен бик ғырурланам өзімнің олым білен. Әміне ол бұларақ, әйме кіші бұларақ, аның қойсы сифатларын сіз бегелеп өтір едіңіз? Ол бик ғаиләсін ярата. Әміне мейерге де бүтін ихтирамын дейін Аллаға шүкір мені уважайтып, әне деп күні тұра. Постоянно звонить етіп, хәлләрін сұраша, әне хәлләрін нешек, нейге гіл ярдам нәшірге тұрыша. Ол бір мейегіне тұғыл, туғанларына әміне сіңнісіне де шайтып, бик нейлі кіші. Құдайын ярдамшыл кіші әйе. Добрый, мен, как говорится, өзім нетем, что андай малай болғанға. Может, из-за того, что аның міне музыкалар шынды язғанға романтичный шынды нейлі мәғанәлі жырлар некен мұш, шуңа да нетедір. Шуңа көңілі нешке кең деп әйтәсіңіз келе? Әйе, нешке, но кең көңілді. Сіздің қошығызда, достар, бик көп артистларыбызға неше еллар дәуірінде бірсінен-бірсі матур сауықлы киімнер төгіші біздің яратқан модельер, художник Елена Фьюжн. Сәлем сізге. Елена, айтып кеттіңіз, Радиев білән ішлеу дәуірінде нендей ауырлықлар болды? Хам шул яқлап нәрсәсі білән айырылды сізге Радиев білән ішлеу? Ну, мы с Радиев работали с самого начала. То есть еще Гарсер Сандулас, когда был передача. Я была свидетелем их любви с Земфирой, когда они только познакомились. И первые костюмы, конечно, были мои тоже. И вот сейчас, спустя столько лет, мы вновь работаем вместе, и для меня это большое счастье. Радио постына келгенде тұрып, постоянно ошо тұрып отыршы. Құрметлі тамашашылар, сіздің қошығызда біздің легендар Караван сарай төркемінің ұйыштырушысы. Шулай бейт? Ұйыштырушылардың бірі. Ұйыштырушыларының бірісі, ең күшлі ұйыштырушыларының бірісі деп, хам тағы бик көп мақтау сөздер айтып кетесі келе, Вилдан абай. Әмеді ләкин бүгін енді Радиев Зариповның концерті болғаш, әйме сізні осызықлап шулай деп танытасым келе. Сізні Радиев Зарипов өзе меңа сір етіп кіне, ол менің бірінші ең оқытушым күшлісі, ең күшлі оқытушылардың бірісі дейді. Бұл дұрыс ме? Қошан сіздің талантын есепке алдыңыз. Нешек болды сіздің ғымымен бірінші тапқыр танышып ижат елін башлауыңыз? Оқытусы деп зорлап айтылған. Оқытусы түгіл енді мен шақсан бір түркім егіттерді, Сәнғат институты училищенде оқыған егіттерді өде-өдеге сақырдым. Бізге яш солисттар керегіне, һәм анда келдер көп егіттер, шының араларында талантлы Радиев Зарипов болды. Барығынан да арағынан біз шақсан мен Радиев Зариповты хайлап алдым, өде-өдең түркімге, һәм біздің түркімде ол ішлей башланы. Филармонияла ол вақытта законлы, штатта, көп гастрольдар біз біргелеп ижат еттік. Шонда оқ мен көріп қалдым Радиевтің талантын, келесәген, һәм өзім шақсан алып айтқанда көп бізді артисттар қанат алып өтіп кеттілер. Рейлі Мүтбаев, Идил Нұрғалин, Ямил Баймырдым, Ябай Малайт өртәуіз. Һәм көп бізді артисттар бізден қанат алып, әлі күнді эстраданы балқып, эшләп бередер көрләтіп. Мен ғорланам. Шундай еттер біздің болғанына. Достық түшінчәсі Радиев Зарипов үшін нинди екен ол? Достық меніңше бір-біріңні қуатлы білу. Һәм бір-бірің білән бір қараш, бір фикірде болу, енді мен ойлауымша, шол вақытта достық болау. Сіздің қошығызда шибер, талантлы Эльмира Нагимова, шулай Радиев Зариповның концертын безерге деп ашқылып келіп жетті. Эльмира, қайырлы кешлер.
Хәерле кичләр. Исәнмесез? Бик сине сагынып көттек, дугынана башлаган егенде. Әйтеп үтик әле тамашачыларга. Сезләре тамактан ничә минутта килеп җиттең? Бір 35 минутта. Менә шулай менә исән-имин килеп җитте. Әйтегез әле сезнең туетның туу көненә әйләнеп кайтсак, Илмира, кайсыгыз бер-берегезгә тәкъдим ясады? Әйдә бергә җырлап карыйк дип Радиф белән. Радиф шалтыратты. Әйе, мин инде әлбәттә каршы килмәдем, чөнки Радифның җырларын үлеп яратам. Вообще обожаю мин аның иҗатын, әйе. Шуңа күрә с удовольствием ризалык бирдем, һәм шундый матур дуэт чыкты. Сен бит инде хәзер күп кенә артистлар белән дуэт башкарасың, Илмира, әйме? Ира җырчылар белән дип әйтергә кирәк. Радиф белән дуэт башкаруның нәрсәсе башкалар белән җырлаганга караганда аермалы синең өчен? Ой, бик авыр сорау бу. Аны тамашачы әйтергә тиештер инде миңа калса. Гомумән кеше буларак аның белән эшләү җиңелме сиңа, Радиф белән? Җиңел, Аллага шөкер. Аның репертуарында синең иң яратып тыңлаган җырың Радифның репертуарында бармы? Бу җырда ошо миңа аннары яннарымнан китмә. Киләчәктә тагын дуэтлар иҗат итәргә теләгәң бармы аның белән? Миңа калса бер дуэт җитә. Аннары ошо ултыгы алай күп дуэт кирәкми. Бүгенге көндә Радиф Зариповка Илмира Нагимова нинди теләкләр җиткерер икән? Иҗади уңышлар инде гомумән бүтән артистларга да үзебезгә, коллегаларга нәрсә дип әйтим, тугры тамашачылар тамашачылар көннән-көн артып торсын, тыңлаучылар көннән-көн артып торсын, тулы заллар, аншлаглар, һәм инде Уфада бер 10 көн подряд концерт куярга насыйп булсын һәммәбезгә дә. Амин, амин, шулай булсын дип кенә әйтәбез сезгә, дуслар. Автор башкаручы, композитор, сәләтләрдән дә сәләтле, Башкортстанның атказанган артисты Радиф Зариповның концерты менә шушы мега позитив кызу дулкыннарда тамамланды, дусларым. Җылы алкышлар, сәхнәдәге һәм залдагы җылы яхшы энергетика, берсеннән-берсе матур җырлар, музыкантларның төрле тавыш биреп торулары, барсы да монда югары дәрәҗәдә булды, дусларым. Күңелләр шундый матур хисләргә тулыланды. Һәм инде мин уйлыйм, сер итеп кенә тапшыруның авторы һәм алып баручысы Роза Хәйруллина сезнең һәммәгезнең күңелләренә репортажым аркылы җылылык, яктылык, матурлык бүләк иткәнмендер дигән ышанычта калам. Һәм инде дусларым, сезнең белән яратып, киләсе матур очрашуларымда көтеп калам. Сагынып, сезнең Роза Хәйруллинагыз.